Сәләмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Татарстан язучылар берлеге корылтайга җыелды. Һәр вакыттагыча ул кызу бәхәсләр белән үрелеп барды. Аңлашыла, татар теле тирәсендәге вазгыять каләм әһелләрен бер кайчан битараф калдырмады. Ләкин бу корылтай башка мәсьәләләрне дә кузгатты. Язучылар берлеге эшчәнлеге дөресрәге аның эшләү алымы күпләрдә сорау уята. Бу оешманы ничек яңартырга җыеналар? Яңа рәис нинди максатлар куя? Корылтайдан Айзат Шаймарданов репортажы. Кем җиңәсен безнең язучылар съездларында алдан берничектә белеп булмый. Бүтән сайлаулардан айырмалы буларак. Язучылар берлеге рәисе итеп сайланган Ркаил Зайдулла әле корылтай башланганчы ук үзенең җиңүенә ышанмады. Билгесезлек чөнки соңгы елларда язучылар корылтаенда альтернатива буларак тәкъдим ителгән кандидатлар өстен чыгып килде. Юкка гына әлеге оешманы иң демократик оешма дип атамыйлар. Шуңа да корылтай башланганчы язучыларда төрле фикерләр хөкем сөрде. Бер кулның 3 бармагы белән 4 бармагы белән генә санарга мөмкин. Мин исемнәрен хәзер әйтеп тормыйм, әйеме. Мин үзем күрергә теләр идем, әлбәттә менә әле бит башлангыч кына Разил Исмәгыйль улы Вәлиевне күрергә теләр идем берлек рәисе буларак. Илгиз Зәйниев сезне тәкъдим иткән иде. Мин рәхәтләнеп Илгиз Зәйниевне үзен тәкъдим итәрем, чөнки бик хөрмәт итәм таланты буенча да һәм эшлеклелеге ягыннан да. Әмма дә ләкин ул бүгенге көндә тагын да җаваплырак эштә дип исәплим. Язучылар көне безнең бәйрәм. Татарстан язучылар берлеге корылтайы узган елда ук узарга тиеш иде, ләкин коронавирус таралу сәбәпле аны быелга күчерделәр. Шунысын әйтергә кирәк. Пандемия дип язучыларны бер залга гына җыя алмадылар. Чаллы, Әлмәт бүлеге үз шәһәрләрендә видеоконференция аша карады. Шулай ук Zoom ашада катнашучылар булды. Бу бәхәсләр дә уятты. Барлыгы 230 делегат. Корылтай башланды, иң элек арабыздан киткән язучыларны искә алдылар. Соңгы 5 елда 46 каләм әһеле бакыйлыкка күчкән. Соңгы 5 елда Татарстан язучылар берлеге белән язучы Данил Салихов идарә итте. Бу вакыт эчендә оешма дәүләттән 66 миллион сум акча алган. Инде элекке рәис сүзләренчә, язучылар татар телен сәяси яктан да якларга тырышкан. Дәүләт теле булган татар теленең хәленә дә йогынты ясамый калмаган. Татарстан язучылар берлеге килеп туган бу проблемага ризасызлык белдереп, әдипләр исеменнән Россия президенты Владимир Путинга хат юллады. Бер төркем каләмдәшләребез Россия язучыларына да мөрәҗәгать итте. Ләкин без аңлыйбыз, татар телен саклау ул беренче чиратта татарның бурычы. Гомумән, корылтайда нинди мәсьәлә генә тавышка куелмасын, һәр даим бәхәс чыга торды. Залдан тавышлар яңгырады. Хәтта мәдәният министры да шелтә биргәндәй тәнкыйть белдерде. Соңгы вакытта матбугатта, социаль челтәрләрдә Татарстан язучылар берлеге тирәсендә алып барылган шау-шу безне хафага сала. Ул айрым бер шәхесләргә генә кагылмый, бәлки татар язучысының, татар әдәби сүзенең абруен төшерә. Әгәр дә Ркаил Зәйдулла килми икән, җитәкләми икән берлекне, безнең берлек тагын да менә шулай принт үстәлдә түбән төшәчәк. Инде рәис сайлауга килсәк, күпчелек язучы һәм дәүләт советы депутаты Ркаил Зәйдулла һәм Татарстан язучылар берлеге рәисе урынбасары булып эшләгән Рамис Әймәт кандидатурасын тәкъдим итте. Шулай ук Рафис Корбан белән Вахит Имамовны күрсәттеләр, ләкин алар үз кандидатурасыннан баш тартты. Мин үз кандидатурамны бирә алам. Сезгә уңышлар бергә эшләргә язсын. Ркаил Зәйдулланы язучылар гына түгел, хакимият та алга сөрде. Дәүләт советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов аны кыю дип атады. Россия конституциясының үзгәрешкә тотынган тавыш юлдары сашы тавыш. Моның өчен никадәр кыюлык кирәк. Бер төркем язучы хакимиятны Татарстан язучылар берлеге эшенә тыкшынуда гаепләде һәм Рамис Әймәткә тавыш бирергә чакырды. Хакимият арбасында рәис булырга җыена. Рамис артында бары тик безгә. Бер кеме дә юк. Депутат мандаты да юк. Ркаилда бик авыр булачак язучылар белән эшләргә. Бик авыр, хутты дуаманырак дидипне, әлбәттә таланты бар, әмма ләкин халык белән эшләргә Ркаилда бик авыр булачак. Бәхәстән соң язучылар берлеген 10 ел җитәкләгән Ринат Мөхәммәдиев трибунага чыгып, Ркаил Зәйдулла парламентта Туфан Миңнуллинны алыштырырдай шәхес дип аның кандидатурасын яклады. Туфанга бик кешниләр булганын хәтерлисез. Тел турындагы мәсьәләне хәл иткәндә бер кеше авыз ачып сүз әйтмәде. Һәм шуңа күрә Татарстан мәктәпләренә дөньяда булмаган хәл татар теле дәресләренә прокурорлар барып керә башлады. Мин Ркаил Зәйдулланы
сайларға керек деп санаймын. Яратабызмы, юкмы? Бізге рәис керек. Бізге милләтімізді сакларга, республикамызды сакларга, һәм туган телебезне якларга керек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Шул рәвешләр Каил Зайдулла белән Рамис Әймәт кандидатурасы яшерен төстә тавыш бирүгә куелды. Зумаша караучылар сайлауда катнашмады. Кем генә килсә дә, Каил буламы, Рамис Әймәт буламы, минемчә оңай якка үзгәрәчәк, Алла бирсә. Язучы халкы ешрак бүтүндө илә утыра, бәлки әзрәк теге бар чыгарып алырга керектир. Инде әйтелмәгән фикерләрне әйтәсе киләдер һәрберсенең. Шул ук сайланган кандидат барыбер шул ук дәүләткә барачак бит инде. Кем генә булмасын. Комиссия санады. Нәтиҗәдә Зайдулла 122, Әймәт 74 тавыш җыйды. Ләкин Рамис Әймәт бу саннар белән килешмәде. Безнең сайлауда катнашты 191 кеше. Кворум 217. Съездның башыннан азагына кадәр без уставны бозып, кыскасы бу сайлау дөрес түгел. Яңадан әйтәм, Рамис, син бит хөрмәт итүне кеше. Син җиңгән булсаң, кворум булган булыр, ялаягы кирәк миңа. Алар тавышта катнашмасалар да, съездда катнаштылар, зондагылар. Димәк, кворум бар иде. Шуңа күрә бу очракта кворум юк дигән әйбер, Рамис Каябыч дөрес түгел бу очракта күтәрмәскә иде бу вопросны. Яра, хөрмәтле делегатлар. Бәхәс өстенә бәхәс, ахыр чиктә Курултай Каил Зайдулланы рәис итеп таныды. Каил Зайдулланы ихлас күңелдән котлыйбыз. Җиңелсәң трагедия түгел, җиңсәң зур тантана түгел. Без бер-беребезгә дошманнар түгел. Киләсе 4 елда Каил Зайдуллага 300-дән артык язучы белән эшләргә туры киләчәк. Проблемалар күп. Язучы драматург Зөлфәт Хәким оешма яңарырга тиеш дип саный. Сүз уңаеннан ул беренче тапкыр берлекнең Курултаенда катнаша. Читтән күзәтеп яшәгән кеше буларак, миңа ничектер башкача булырга тиеш һәм башкача эшләргә, башкача яшәргә тиеш. Язучылар берлеге дигән бер ниндидер бер уем бар. Ләкин мин ничек структурасын мин үзем башымнан чыгарып әйтә алмыйм. Мин аны әйтә алмыйм ничек булырга тиеш. Ләкин менә моңарчы булган кебек булырга тиеш түгел. Бер-беребездән гаепләүдән туктарга кирәк. Бу безгә файдага түгел. Бу хәзер 90-нчы еллар түгел. Хәзер без бер-беребезне яманлап, бер-беребездән гаеп эзли башласак, ул татар халкының душманнарына тегермәннән сухуй була. Кичкенә генә авылларга бар син хәзер. Соф татар авылы. Су буенда булсын, мәктәптән балалар кайтып килсен, папа, мама дип сөйләшәләр. Русча сөйләшәләр. Мәктәпләрне татарлаштырмыйбыз икән. Берничә елдан безнең татар язучыларының китапларын Татарстан дәүләт музеена куячаклар. Biz dürüstünü etkende reis saylağı bile artık mavukta. Biz Tataristan Yazıcılar Birliği'nin stratejisini kabul ettirge tiyişidik bugün. Tatar yazıcıları koya baralar. Tatar yazıcılarının eserlerinin okusu bulaşak mı? Mektepler yok iken kimge gerek bulaşak bu edebiyat. Biz şuşularını söyleşirge tiyişidik bugün. Mine bir paraganda kültü, bir ikinci paraganda kızgarmış. Ayza Şaymardanov, Tatarlar, Kazan. Татарлар тапшыруы Саха Якутия Республикасында булып кайтты. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Милли шура рәисе Васил Шәйхразиевның эшлекле сәфәре вакытында узган очрашулар бик күп тәэсирләр калдырды. Чарада Якутия шәһәр һәм районнарыннан, Приморье һәм Хабаровский крайларыннан, Магадан һәм Сахалин өлкәләреннән татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре һәм вәкилләре катнашты. Якутияда 8 меңнән артык милләттәшебез гомер итә. Аларның күбесе республиканың башкаласында яши. Татар оешмасы мәчетләре, бик күп күркәм гамәлләре бар. Ак төннәр, буланнар, алтын, көмеш, алмазлар иленнән безнең репортаж. Әлеге республика үзенең ак төннәре, буланнары, алтыны,
көмеші, алмазлары белән дан казанган. Монда безнең 8000-нән артык милләттәшебез гомер итә. Аларның күбесе нәкъ менә шушы республиканың баш каласы Якутскида яши. Монда татар оешмасы бар, мәчетләре. Менә безнең очрашуларыбыз нәкъ шул Аллаһ йортында башланып китте дә инде. Якутскиның мәчете Ирак көнчыгышта иң зур мәчет. Җомгага 1000 кешедән артык җыела. Мәчет икелештән тора, электән шул кечерәк мәчет иде. Шул чыгышка, шул аркага хәтле. Аннан соң мондагы җирле халык бергәләшеп бу мәчетнең дәвамын алга таба зурайттылар. Шул күркәм хәлгә китерделәр. Татар халкы актив бар монда. Бик яшь егетләр, татарлар бар. Былай тату торабыз инде. Күбесе кайтып киттеләр мондагы теге комсомольск путевкадан килгәннәр инде. Хәзер шул местныйларда әдрәк кенә ухала мәчеткә йөрәтеп, әдрәк кенә шул ниләрде, традицияләрде, безнең шул националитет татар башкорт ниләрдән хавантыларга йөрәтеп, әдрәк калдырып китерә килә инде. Татарстан делегациясе уруй айткал, уруй туску. Сәфәребезнең иң көтелгән мизгелләре килеп җитте. Татарстан Республикасы премьер-министры орынбасары, Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев безнең милләттәшләребез белән очраша. Әлеге чарада Якутия шәһәре һәм районнарыннан җыелган милләттәшләребез, шулай ук Приморье һәм Хабаровск райларыннан, Магадан һәм Сахалин өлкәләреннән татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре һәм вәкилләре катнаша. Быел әлеге очрашулар татарлар гамәл стратегиясе документын тормышка ашыру нигезендә уза. Biz халык белән эшли беләбез, кеше белән эшли белмибез. Шуңа күрә монда дин дә бар, гаилә дә бар, без дә бар, хатын-кызлар да бар, апалар, аналар да бар, яшьләр дә бар, балалар да бар, анакчыклар да бар, для всего. Шушы документны укыган идем, миңа бик ошады анда 1, 2, 3 пункт. Анда чөнки язган татар булу ул төрле халыклар арасында дуслыкны ныгыту. Бер-береңне уважать итеп, бер-береңне принимать итәргә. Шуны җиткерү мөһим, киләсе елда бөтен дөнья татар конгрессының 30 еллык юбилее булачак. Шулай ук 7-11 июнь көннәрендә Татарстанда Якутия көннәре узачак һәм 2022 елда Саха-Якутия Республикасы төзелүенең 100 еллыгы уңаеннан биредә Татарстан көннәре уздырылачак. Я вами восхищаюсь, я вами горжусь. Я уверена, что мы с вами будем еще более плотнее работать, обязательно, я вам это обещаю. И мы с вами, я думаю, еще реализуем замечательный какой-то большой проект совместный Татарстан, Республика Саха-Якутия, именно, может быть, даже по вопросам сохранения родного языка. Очрашуда шулай ук 2020 елдагы эшчәнлекләре белән Ерак Көнчыгыш федераль округы татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре чыгыш ясады. Мин килдем Хабаровск шәһәреннән, сезгә бик күп канәр салам китердем. Biz bik dus yaşayız mında Irak Künçügüş Tatarları. Bir-birimizin halini birleşip durabız. Irak Künçügüş Tatarlar suğuşka kadar kilgenler indi. Şuna göre bizning ılı apalarımız, abılarımız, onlar bigrek tecelinde. Tugan diyaklarına kayıt almaganlar, tugan tillerinde sileş almaganlar. Hazır biz bitindi hazır nindigine gadgetlarımız yok. Şuna göre onlarını biz kadirlep durabız hazır mine. Соңыннан Васил Шәйхразиев иң актив милләттәшләребезгә бөтен дөнья татар конгрессы медальләрен һәм рәхмәт хатларын тапшырды. Сәфәрнең икенче көнендә Васил Шәйхразиев Саха-Якутия Республикасы хөкүмәте рәисе Андрей Тарасенко белән очрашты. Казань для нас очень важна, интересна, как республика Татарстан, потому что мы год будем у вас прямо на празднике вашем по 11 будем. С Рустамом Нургалиевичем мы решили этот вопрос тоже, оговорили, и будем присутствовать на этом праздновании и, соответственно, покажем свою культуру вместе с вашей в этой части. Саха-Якутия Республикасы хөкүмәт рәисе авыл хуҗалыгы һәм терлекчелек өлкәсендә хезмәттәшлек итүгә өмет белдерде. Шулай ук биредә Ерак Көнчыгыш өчен КАМАЗлар җитештерү турында сөйләшүләр алып барылуын билгеләп үтте. Есть где развиваться. Есть что покупать, есть что друг другу продавать. Ну и очень приятно то, что здесь тоже очень добрые, уважительные отношения к нашим татарам. Все вопросы, которые
у них появляются, решаются. Икътисади хезмәттәшлек мәсьәләсеннән тыш, очрашуда Якутия татарлары өчен үткәреләчәк Маста яшьләр форумын уздыру турында да сөйләштеләр. Чара 26 мартка планлаштырылган. Саха-Якутия Республикасы Туган як татар мәдәнияте үзәге иҗтимагый оешмасы рәисе Игорь Халилов форсаттан файдаланып милли эшләр буенча үтенечен җиткерде. Мы хотели бы согласовать с вами проведение республиканского сабантуя на площадке Пусть-Хатына. Там нам выделили уже участок в 2022 году. Но обкатать эту площадку, попробовать сделать дальневосточный сабантуй уже в 2023 году. И дальше выйти, как говорится, проводят на всероссийском, тем самым на всероссийские сабантуи выйти уже по согласованию. Тем самым сюда привлекли бы и туристов. Это очередной шаг к дружбе между нашими республиками. Вот этот вопрос хотелось бы озвучить. Әлемендә хәл ителәсе мәсьәләләр байтак. Дәвам итәрбез. Ләйсән Асадырдинова, Татарлар, Саха-Якутия Республикасы. Аның йөзендә һәр чак елмаю булыр. Аның белән аралашканда кайгы борчуларын онытыла иде. Сүзебез Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Наил Шәйхетдинов турында. Ул Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында 50 ел хезмәт итте. 200-дән артык рольләр башкарды. Дистәләрчә телевизион спектакльләрдә һәм фильмнарда катнашты. Ул геройларын һәрвакыт тормышчан, дөрес һәм ышандырырлык итеп башкарды. Бу көннәрдә яраткан артистыбызга 80 яшь тулган булыр иде. Шәхесләр сәхифәсендә артист Наил Шәйхетдиновны искә алабыз. Benim şuşa rolünü oynasam şap var deyip hayallanıp berigen. Min hayali artist değil. Min derse bildiler şuna kişi kararlılık yasap oynarga tırışam. Bu vakit samay yıldızat kıyaş budu batar oha. Аны үзара Шәйхи, Хуҗа Насретдин, Гайфи исемнәре белән йөртәләр. Наил Шәйхетдинов рольләрендә яшәде. Шуңа да ул уйнаган спектакльләр озын гомерле була иде. Юмор хиссе һәм тапкырлыгы белән үзе дә Хуҗа Насретдинга охшаган ул. Кыр казлары артыннан спектаклендә Әкбәр, Гайфи бабай өйлән давайда Гайфи һәм башка күп кенә тамашачы яратып өлгергән образлар тудыра. Мине дә әтиретә иде һәрбер рольнең син эпизодта эшлисеңме? Зур роль мал синең, син аны яратып уйнарга тиеш дип. Тамашачы ул чыкканчы мин шунарга менә үзем премьераларга килгәч хәтерлим. Әтинең тавышын ишеткән вакытта да халык инде елмая көлә башлый иде. Әле ул менә кулис артыннан мәсәлән кычкырып чыга икән, мин аптырый идем. Әти бит әле чыкмаганда халык инде көлә. Елмая дип инде. Меня другой орехом зовут. Ана аю йөрәге фильмында бер якут роленә артистны эстон режиссеры төрле шәһәрләрдән эзли. Наил Шәйхетдиновны күрүгә үк ошаткан һәм рольгә чакыра. Тайгада төшерәләр. Татар артисты өчен зур тәҗрибә була бу. Ә бит Наил Шәйхетдиновның артист булуына әтисе каршы төшә. Ширмешән районы Лашман авылында ат җигеп йөргән егет Казанга журналист булам дип киткән. Нәтиҗәдә театр училищесына керә. Укуын тәмамлагач күчмә театрга алалар. Беренче роле 5 балалы 55 яшьлек театр директоры. Татарлар кая гына яшәмәсәләр дә, ул алар янына барып, үзе теге хәзер бит инде әйтәләр менә фотолар күрсәтеп, видеолар, әти һәрбер төбәккә театр белән алар барып, һәрбер авылга, һәрбер республикага барып, үзләренең сәнгатен, үзләренең спектакльләрен күрсәтәләр иде. Шуңа күрә менә татарлар тапшыру бик төгәл киләдер дип уйлыйм әтигә, чөнки әти барлык Үзбәкстанда 40-шар көн мәсәлән аларның гастрольләре була иде. Анда Уфаларда 30, менә Оренбург шәһәрләрендә. Күчмә театрда эшләгән һәр артистка һәйкәл куярлык. Юл газабы, гүр газабы дип юкка гына әйтмиләр шул. Аларның хәтта менә татар бистәсендә, хәзерге татар бистәсендә анда һәм матур йортлар, ләкин ул вакытта подвалда тулыплары бар иде. Алар тулыплар ябынып һәрбер авылга баралар, аларга кизитек бирәләр. Ул театрдан бирелә торган менә бер реквизит иде инде. Аларны җә ул тун гына түгел, ул тулып. Алар шуларсыз, алар üşиләр, туңалар, юлда калырга мөмкин автобуслар. Наил Шәйхетдиновның бәхете шунда, гастрольләрдә һәр вакыт янында кадерләп йөрүче хатыны була. Миңнегөл апа белән алар бер авылдан. Яшь араларының 11 яшь. Әти инде авылдан киткәндә, әни әле кичкенә булган. Алар таныш булай, бәлки очрашкан булганнардыр. Безнең авыл бик зур, авыл Лашман авылы. Аннары отпускага кайтканда әти кибеткә кергән. Әни кибеттә инде
Кибеттә эшли торган булган. Отпуска әти безнең соң өйләнгән, 32 яшендә генә. Шуңа күрә кайткан да отпуска вакытында, менә барсы да өйлән дип әйтәләр. Дә мин сиңа өйләнәм дип инде. Кәүгә чыгасыңмы миңа дип шаярып әйткәнме, чынлап әйткәнме, әни әйткән, чыгам, ишәп чыкмаска. Шәмштин бабайның малае акыллыдыр әле дип әйткән инде. Шул вакыттан 45 ел эштә дә, өйдә дә бергә. Кызлары Миләүшә дә 2 яшьтән алар белән гастрольләрдә, төрле шәһәрләрдә булганда музейларга, театрларга йөргәннәр. Ә кызының артист булуын теләми ул. Шулай да кырт кисми, холкы андый түгел. Ул миңа үзенә сайларга бирде. Ул килеп премьераларына әлбәттә карый иде. Мин 2нче курста Асыл ярда уйнаган вакытта ул үзенең бармакларын тешләп бетергән инде. Карап борчылып инде. Караган вакытта. Мине бер кайчан да сүккәнен яки бу ролем барып чыкмады дип әйткәнен хәтерләмим. Арбалы хатыннар спектаклен уйнагач, менә хәзер мин сине чын артистка булганыңны аңладым диде инде. Гомумән баланы үз үрнәгендә тәрбияләргә кирәк дигән фикердә була Наил Шәйхетдинов. Борчуларын каты бәрелеп түгел, җайлап аңлата. Кайгыртучан әти була ул. Иртә белән торып, ул үзе бер үзе баштан бер чәйнек чәйне эчеп, аннан безне генә уятып, аннан безгә чәй. Әтинең чәен барлык кеше дә белә, әти бик тәмле итеп чәй пешерә. Бакчалары бездә бергә иде. Ул шул хәт чәй ярата иде. Аның белән бакчаның икенче башына аралар ераграк бакчада. Шулай да вакыт табып ул анда булганда мин аның янына барып чәй ичеп, аның сөйләгәнен тыңларга ярата идем. Ул шул хәт тәмләп, беземләп, шикәрен шырт-шырт итеп кагып, шикәр булмаса песок кабып, шулай тәмләп, төрле беләннәр салып чәй пешергә ярата иде. Иманлы, тәртипле, сабыр, ничектер ягымлы кеше, якты кеше. Ул миңа төрле яктан үрнәк булды. Шуңа күрә мин аны остазым дип атар идем. Ул сәбәпче минем дингә килүемә дә, мәчеткә йөри башлавыма да. Һәр нәрсәдә ихлас була Наил Шәйхетдинов. Нәрсәгә тотынса да чын йөрәктән, җиренә җиткереп эшли. Аның спорт яратуын тамашачылар белә торгандыр. Бөтен күңелен биреп җаната торган була. Һәрбер моментта, һәрбер секундта, һәрбер уенчының ничек ачылганы, һәрбер Корбанбекичның нинди тренер, анда Зиннетулла Хайдаровичның нинди булганы, ул алар белән күрешеп очрашканы да бар. Ул баскетболга да бара, волейболга да, иртә белән иртәнге 5тә куеп теннисны да карый ала иде. Шуңа күрә менә миңа шул моментлар хәзер бик тә җитми. Аның сүзләре, уртак сөйләшүләребез. Уртак сөйләшүләр, уртак фикерләр кызыгына түгел, оныгына да сердәшче була ул. Сөмбел татар гимназиясында укыды. Алар татар телен бергә эшлиләр иде. Ишекне ябып куя идем, чөнки алар әдәбият турында бәхәсләшәләр иде. Әти үзенекен аңлата иде. Сөмбел үзенекен. Хезмәттәшләре Наил Шәйхетдиновның укымышлы булуын искә ала. Бик кызыксынучан, һәр нәрсәдән хәбәрдар иде диләр. Кичкенә генә транзисторы бар иде Наил абыйның. Менә шул транзисторны һәр вакыт менә шулай колагында. Дөньядагы барлык яңалыкларны җиткереп бара торган иде Наил абый. Менә нинди уңай сыйфатлар бар адәм баласында, менә бөтен уңай сыйфатларны үзенә җыйган шәхес ул. Наил Шәйхетдиновның тагын бер сокланырлык сыйфаты, ул бер кайчанда төшенкелеккә бирелми торган була. Бер кайчанда зарланмаган. Ул гомумән зарланып яки уфтанып яши торган. Ул гел тормышны яратып, тәмен табып яши торган кеше иде. Ул һәрбер мизгелнең, һәрбер матурлыкны, менә яңа станция метро ачылса да ул аны ул бәйрәм, 9 май бәйрәме булса да урамга чыга иде. Ул әйтәм, яңа станция метро ачылса да аны карарга барып кайта иде. Ул һәрбер мизгелнең матурлыгын күрергә тырыша иде. Бер кемгә тавыш күтәрми, ачуланмый, үзе гел хәрәкәттә була. Шуңа да вафаты 75 яшьлеген зур итеп уздырырга әзерләнеп йөргәндә, аяз көнне яшен суккандай. Без ноябрь ахырында, аннан инде менә декабрь башларында врачка мөрәҗәгать итәргә туры килде инде. Һәм шуннан соң белдек, әтине больницага ятты. Менә кинәт кенә яңа елдан соң әле ул декабрьдә спектакльләр уйнады. 25 январь көнне менә әти безнең арадан китте инде. Яраткан артистыбызның арабыздан китүенә 5 ел. Гаиләсе әле дә бу хәл белән килешә алмый. Әти белән сөйләшкән вакытларда да әтинең менә телефонында безнең белән, минем үземнең телефонымда да әтинең номеры. Чөнки мин әтинең номерын берничек тә алып куя алмыйм.
Шуңа күрә ничек кенә уйласам да 5 ел үтәм ул вакыт. Күпме ул барбер дөнья инде үзгәрә, икенче була, ләкин әти күңелдә һәрбер вакытны, һәр көнне дисәң дә. Наил Шәйхетдинов тамашачылар күңелендә дә мәңге сакланыр. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Исән сау булыгыз.